Тар барда батыр бар дип кенә түгел, татар барда сабан туе бар дип әйтәләр бит. Бик күп гасырлар дәвамында уңган игенчеләр, данлыклы батырлар, туган телнең газизлеген, ата-бабалардан калган гореф-гадәтләрне үз иткән һәркем ел саен кунакчыл сабан туе мәйданына җыела диелә президентның котлауында. Шул ук вакытта сабан туе армый-талмый эшләп Татарстанның һәм Тулаем иленең азык-төлек муллыгын тәэмин итүче игенчеләрнең, авыл хезмәтчәннәренең бәйрәме ди Рөстәм Миннеханов. Сабан туеның очраштыра һәм берләштерә торган асыллары турында Илдар Сафиуллин. Бүген Теләчедә гармончылар да моңлырак уйный, кызлар да дәртлерәк бий, чөнки мәйданда сабан туе. Кунакларны тәм-том белән каршылыйлар, төрле милләтләрнең иҗат төркемнәре сәламлый. Татарстанда туган телләр елы уңайыннан гореф-гадәтләрне тәкъдим итәләр. Biz kunaklар каршыларга дип җыелыштык. Безнең бәйрәмебез бик матур үтә. Аллага шөкер, Теләчегә кунаклар күп килә. Без бу бәйрәмне көтеп алабыз. Сабантуй безнең милли бәйрәм. Аны яратмыйча берничек булмый инде. Аны яратырга кирәк. Рус халкы, Керәшен халкы или башка милләт халыклары берсе дә үзе кимсенеп карамыйлар үзләренә. Алар барса бер төрле бергә бәйрәм итәбез тигез. Сабантуй — это для нас великий праздник. Мы принимаем на нем ежегодно участие, приезжаем со своим коллективом. Şifalı yağmurların da bilir. Allah Teala bizə qoyğan xidmətlərimizin җимешләрен дә сөендерер. Сабан туе шал тарихлы бәйрәм. Борынгыдан ук халкыбыз табигатькә чыгып күңел ачкан, төрле ярышларда көй сынашулар, җыр биюләр буыннан буынга күчеп килгән. Татарстан җирләрендә сабан туе турында беренче тарихи мәгълүмат 10нчы гасыр башына карый ди галимнәр. 922 елда Әхмәт ибн Фазлан катнашындагы Багдад илчелеге килгәннән соң алмыш шушы 1922 елның июнь айында ул болгарларны Зия Яушир дигән җылга буена. Сабан туе, сабан эшләре, ягъни чәчү тулысынча тәмамлангач үткәрелә. Кыр батырларын бүләкләү бәйрәмнең иң матур күренешләренең берсе. 854 гектар чәчүдә чәчтем инде. 1600 тирәсе торма. Менә хәл яңгырлар яуса, уңышлай инде. Күптән яшибез инде, хәзер менә пенсия яшендә. Инде шушы августта инде 55 тола, Алла бирсә, эшебезне яратабыз. Сөенәбез инде. Барыбер хөрмәт итеп чакыргач. От чабышлары элек тә хәзер дә сабан туенда иң яратылып корыла торган бәйгеләрнең берсе. Теләчедә җитез чабышкылар бихисап. От чабышлары матур узды һәм инде ассызыклап әйтер идем. Безнең районда менә татар атлары минем анда күп мөдәррисем керде. Ул атларны чыгарганда аларның дагы чабышларын оештырдык. Сабан туеның үзенең оештыру майданында үзгәртте, халыкка тагыда уңай булсын дип миңа калса менә ошаган. Сабан туен без еш кына татарның Олимпия уены дип атыйбыз. Ярышлары да төрле көрәштә җитди. Ә монда җиңәр өчен егетләр айлар буе әзерләнә. Батырга тәкә бирүнең дә тирән мәгънәсе бар. Безнең халыкта 5 хайванның күк дип йөртәләр. Күк тәкә, күк ат, күк үгез, күк небесный дигән аңлата. Призларда да батырга инде көрәшчеләрнең иң батырына шушы бүләкне бирәләр. Теләч районында татарча көрәшкә аеруча зур игътибар бирелә. Шуңа күрә без инде милли спорт төренә чыгып үзебезне сынап карарга кыймадык. Көндәшләр бик көчле уңышка ирешә алмабыз. Шулай да сабан туена килгәчтән көч сынашмыйча булмый. Менә көянтә белән су ташуда үзебезнең көчебезне сынап карарга. Татарстанский спорт и Илдар Сафиуллин. Ярышлар якыннан күренсен өчен мәйданны кечерәйтеп, тамашачылар утыра торган урынны түбә белән каплаганнар. Кыскасы, гасырларны кичкән әлеге бәйрәм елдан-ел камилләшә бара. Теләчедә яшьләр арасында Эльфербаев, зурлардан Раил Мараков сабан туе батырлары булып танылды. Теләчедән Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.